Сәлем кызлар, малайлар. Сез әкият тыңларга әзерме? Әзер булсагыз, бүген мин сезгә ике кыз турында татар халык әкиятен сөйләячәкмен. Уңайлы итеп утырыгыз, әкиятебезне башлыйбыз. Әкиятнең ничек башланганын хәтерлисезме? Бүген мин сезгә аның дәвамын сөйлим. Сандугач шунда ук очып киткән. Ул авылга килеп җитеп, аларның өйләре каршындагы агачка кунган. Чүт-чүт, түтәйнең маллары күп, килеп алучы юк дип сайрарга тотынган. Әтисе буны ишеткән дә, атын җиккән дә урманга киткән. Кызны бөтен байлыклары белән өенә алып кайткан. Карчыкның моңа бик тә ачуы килгән. Үз кызыңны байыттың. Хәзер инде мине кем байыт? Урманга алып барып адаштыр. Карт бу кызны да урманга алып киткән. Урманга килеп җиткәч, әйткән: "Бар кызым, җиләк җыятыр, ә мин утым әзерлим" дигән. Кыз теләр-теләмәс кенә җиләк җыярга тотынган. Бер җиләкне савытка, өчесен авызга, бер җиләкне савытка, өчесен авызга, шулай җыя торгач, ул арганда әтисе янына килгән. "Ярар, монда гынадыр. Мине ташлап китә алмай. Ташлап китсә, әни аның кирәген бирәчәк" дигән ул. Һәм ашарга утырган. Әнисе биреп җибәргән төргәкне чишеп, нигъмәтләрне җыеп кую булган. Куян килеп чыккан. "Бик талчыктым түтәкәй, бик ачыктым түтәкәй, бирче азрак ипекәй" дигән куян. "Кит, сиңа гына түгел, үземә дә әзәле монда" дигән кыз. Һәм куянның башына таяк белән суккан. Куян ачу итеп кызның җиләген түгеп киткән. Котылдым бу арык куяннан дигән кыз. Һәм тәмләп кенә ашарга керешкән. Ашый гына башлаган һәм моның янына төлке килгән. "Бик талчыктым түтәкәй, бик ачыктым түтәкәй, бирче азрак ипекәй" дигән төлке. "Кит, сиңа гына түгел, үземә дә әзәле монда" дигән кыз. Һәм төлкенең башына таяк белән суккан. Төлке бик ачуланган да кызның яулыкларын, күлмәгенең җиңнәрен җыртып киткән. Котылдым бу ач төлкедән" дигән кыз. Һәм рәхәтләнеп кенә ашарга керешкән. Моның янына бүре килгән. Бар, кит моннан" дигән кыз бүренең башына таяк белән сугып. Бүренең моңа бик каты ачуы килгән һәм кызны кабып йотарга җыенган. Кыз көч хәл белән бүредән агач башына менеп котылган ди. Бу вакытта карт иде икән. Карчык картка булай дигән. "Бар инде, байыгандыр кызым, алып кайт аны" дигән. Карт атын җигеп урманга барса, кыз агач башында дер-дер килеп утыра икән. Аның күлмәкләре, яулыклары җыртылган булган. Һәм арбасына утыртып алып кайткан. Карчык моны күреп бик хурланган. Алар урамга да чыгарга ялып яшәгәннәр ди. Кече кыз бик матур гомер кичергән һәм барлык кешеләр аңа сокланганнар. Менә шулай, дусларым, кайсы кыздан үрнәк алырга кирәклеген мин инде әйтеп тормыйм, үзегез дә беләсездер. Бүгенгә мин сезнең белән сау булашам. Сау булыгыз.